Рәфик абый аның тормыш иптәше Румия, ул Рәфис һәм киленнәре Рәмзия тәүлегенә 7 сәгать кыяр помидорлар янында. Сатуга помидорларны 6 ел элек үстерә башлаганнар. 15 сотыйлы эш теплицаларында 3600 ләп төп томат гөрләп үсә. Теге елны розовый розовый сорт утыртып карадык. Безгә ошады, шуның өчен уже быел инде аларны менә 500, һәрберсен 500. Әткәндә теплицаны полностью шул сортлар белән утырттык. Тырышабыз инде майда өлгертергә. Бер төптән 7-8 килограмм помидор җыя Фәйзуллиннар. Тиздән аларның яшелчәләрен районның 3 авылы кибетләрендә, шәһәрдәге сәүдә нукталарында табып булачак. Хәтта Самарда да. Әлбәттә, барысы да һава торышына бәйле ди хуҗабикә. Ни дисәң дә, помидор 20-25 градус җылы булуын ярата. Рәмзия теләп башка серләрне дә шиште. Помидорның эше күп. Чөнки монда һаман һава йөрергә тиеш. Аларның яфракларын алып бетергә целая система. Помидор бераз кичерәк булса анда 3 яфрак алына. Бераз генә зурайса уже 1-2 анда кызара башласа анда уже берәрне генә калдырабыз или вообще бетерәбез. И, например, моны чиста артмасаң, асларын чиста тотмасаң, алар уже җәшир китә, җәшери башлый. Менә шундый аларның проблемнары да бар инде. Әтиләре Рәфик абыйның газ белән җылытылучы 2 теплицасында кыярлар ашарлык булган. Алар белән нурлатыларны ул 12нче сезон сыйлый. Быел да уңыш мул булырга охшаган, Аллага шөкер ди хуҗа. Яңа гына куагыннан эзелгән Яктыкүл кыярларын нурлатылар аталап сорап ала диделәр безгә бер кибеттә. Огурцы привозят каждый день. Кыярларны һәр көнне 60 килограмм тирәсе алып киләләр. Бик тәмлеләр, кешеләр теләп алалар. Фәйзуллиннарныкымы, Яктыкүлнекеме дип сорыйлар. Светлоозерские. Икътисади киеренке вакытта бәяләрне бик арттырырга тырышмасалар да, узган елдагыдан бераз аерылыр инде ди Фәйзуллиннар. Теплицага яба торган полиэтилен элпәнең бәясе дә арткан. Сиркәләнүче текле туралар ояларын да даими сатып аласы. Шулай да экологик чиста шартларда кул хезмәте белән үстерелгән яшелчәләрдән авыз итәргә теләүчеләр бәясеннән тормас дип уйлыйлар.